kech, hürmetli Tatar radyosunun doğru tınlauşuları, Tatar radyosunun ayrılgısız dostları. Mine indi 15 yıl davamında biz birge. 15 yıl davamında her irte, her gün, her kech biz bir dulkunda. Bizni Tatar tili, Tatar jırları hem yaratkan jırşılarыбыз birleştirip tura. Yukarı reytinglarını saklap, milyonlagan tınlauşularını birge tuplap, 15 yıl işle ol zor derece, zor beyrem. Hem şu beyramni birge uzdırırga deyip, birige Kazanның en zatlı zalı piramidaga sizni jidak. 15 yıl içinde radyo efirde yangıragan en popüler jırşılarını siz bugün biride zor sahnede göre hem işite alacaksınız. Eydegiz dostlar birgeleşip şu beyramni unutulmaslık etip uzdırık. Yüzlerinizden yılmayu düşmesin, alkışlar tınmasın, birgeleşip, rahatlanıp, koşulup, jırlap oturağız. Bugün bizning beyram. Siz hazır bolsağız, biz elbette yılның en көңіллі hem iste kalırlık beyramın Tatar radyosunun tuğan günün başlap jiberemiz. Tatar radyosu. Hürmetli tamaşaçılar, bizning юбилей konsertin resmi ravishda ochib jiberir uchun so'zni Tatar radiosi radiostansiyalar shiltari yetakchisi Dina Marat qizi Garayevaga topshiramiz. İhtibor ekranlarga. Hayırlı kech, hürmetli tыңлаушыларыбыз, келген қонақларыбыз. Міне енді 15 жыл біз сіздің үшін, өзіміздің татар халқының жыр сәнғатын өстіру үстінде эшлейбіз. Бір яқтан жеңіл тойылса да, бұл бик ауыр қызмет. Һәркемнең музыкаль таләпләрен искә алып, югары дәрәҗәне төшерми, халыкның сәнгати зәвыгын саклау безнең бурычыбыз. Сезнең зал тутырып килүегезне күреп, ТНС Галлоп медиа тикшерүләренә таянып, бер курыкмый, біз дөрес юлда дип әйтә алам. Галлоп медиа төзегән рейтинглар буенча без барлык радиостанциялар арасында беренче бишлектә. Татар теле радиостанциялар арасында беренче. Кадерле тыңлаучыларыбыз, рәхмәт сезгә безнең белән бергә булуыгыз өчен. 105 FM яшьлыгы һәр йортта, эштә, машинада яңгырасын. Зур, дөрес адымнар белән алга барыйк. Бәйрәм белән Татар радиосы, бәйрәм белән дуслар. Beyram bilen degan motor sizler yankıradı. Demek başlasak bula nihayet. Endi kech boyu sizni tiri tovush hem jonli muzika o'yin qurallari suyundirir. Do'stlar, bizning alqishlar bizning bilan birga bugun Bars Media instrumental ansambli yigitlari. Hem elbette indi bari popüler jırşılar. Tuğan gün konsertin açıp jiberi vazifası Rossiyaning hem Tataristanning xalq artisti Venera Ganiyevaga topshiramiz. Gözlerimden minem nurlar gibi sıman, nursuz kollar kebek jırlarımda sözler. Ey söyledim senin hisin minem işin hali hamman zenger tıman. Senin hisin zenger tıman. Senin hisin zenger tıman Elyemetine bilgisizlik tizrek koşul tizrek koşul tizrek üzger Ayaz gün bol tizrek yaktırıp gitsen yüreğimde şıngılları Yokka çıksın bir şularım Yokka çıksın bir şularım Bir şularım
Qaytsın tezrek gözlerime, minem sözlerime. Qaytsın nurlar tezrek. Senin işin yaşın var, senin işin suygan yarım. Irkem minem yaratkanım. Senin hisen ele hamam, zenger tıman. Senin hisen ele hamam, zenger tıman. Zenger tıman. Венера Ганиева янына эстраданың иң күп хәрәкәтләр язучы җырчысы Мөнир Рахмаевны чакырабыз. Hey, selam aleyküm dostlar. Selam. Sandık aşıklar serini söyleyeyim. Ey yarattığında akbayım şul koyununa seni peşeliyim. Seni soğan bana soğan. Bir gelip şuraya gidecek. Mini jiliyim, mini jiliyim. Seni soğan bana soğan. Piramida bir gel gidecek. Mini jiliyim, mini jiliyim. Seni soğan bana soğan. Olursa bol yıkırı dostlar üstüne getirip beydeyiz. Balkon kurbi. Hey! Bugün Beyram 15 yıldan radyosu. Yarışırsın, sağınıp kayın, kütüp alır, mayayın. Ne ki bulamadım, İferine bez, min sandığa seni koyun. Ne ki bulamadım, Alkışlayınız. ne ki bulamadım, min sandığa Hey, seni koyun. min koyun. Ne ki bulamadım, ne ki bulamadım, min sandığa seni koyun. Kıştırdık, kıştırdık. Alkışla ballı tane. Ağlar bizde. Ağlar bizden, Bəxtlere. bəxtlere. Gürləşələr. Dağ sayın. Yalnız canım, Canıma yandırma, yandırma. berge bulayım, Birgə olayım. toplaşayım. Tam şair. Şuraya. Canımına. Yanına.
Ганиева һәм Мөнир Рахмаев. Менә бу ичмасам алкышлар, менә бу ичмасам реакция. Менә мондый тамашачы безгә дә, җырчыларга да бик нык ошый. Бүген Гөлназ беләсеңме, биредә яңгыраячак җырларны белмәү мөмкин түгел. Чөнки алар чын мәгънәсендә хит һәм алар 1000 тапкыр Татар радиосы эфирында яңгыраган һәм һәрбер кешенең башына кирип калган. Һәм менә бүген биредә чыгыш ясаган һәрбер җыр һәм җырчы нәкъ тә шушы принципка таянып сайланып алды. Шулай дисең инде алайса, әйме? Ә мин менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчының исемен күреп, әйме, әзрәк кенә блатта бар микән әллә дип уйлап куйган идем. Син бу егетнең радиода блаты бар дип уйлыйсыңмы? Ну, ул соңгы араларда радиода бик еш күренгәләде. Һәм радионың баш мөхәррире дә аның иң якын дусты дип сөйлиләр, әйе? Так, шулаймыни. Аның яратучы кызлар армиясы көннән-көн арта баруы, хит-парадлардан төшми торган син бит ул җыры барлыгын син белмидеңме, Гөлназ? Юк, беләсеңме, мин әле шушы хит-парадларга эләгү өчен аның күпме дуслары ничә SMS җибәргәнне хәтле беләм. Заманында аның өчен бөтен Арча һәм Арча авыллары тавыш биреп ятты. Кышкар, Кишет, Кинәр, Симетбаш, Хәсән Шәйх бөтенсе бирде. Аеруча Кышкар һәм Хәсән Шәйх дип җибәр. Гөлназ, яраталар Илназны барлык тыңлаучылар һәм хәзер биредә син бит ул җыры белән үзе дә күренәчәк. Каршы алыгыз, пирамида сәхнәсендә Илназ Гарипов. Hayırlı işler. Uylap uyamin musun bu diye Başlar eğlenirlik bəxtdə Əldə yar jirdə suyu var şu İki bizdə var ikən Sinbi dul sağdırıp kilgən yarım Sinbi dul qabatlama sirgə yazım Sinbi dul ömürgə dikər arqanı Birden biri benim şandım Sinbi dur, sağdırıp bilgen yarım Sinbi dur, kapatamaz sirke yazım Sinbi dur, ömürge dikar akkanı Sinbi dur, birden biri benim şandım Ferişteler itip kureminde Ola olmayayım sinden kuzlarım Bulgan işin dik kuzuma gene Ok bakıklar bilen tuğlarmız Sinbi dur, sağdırıp bilgen yarım Sinbi dur, kapatlama sirke yazım Sinbi dur, ömürge dikar akkanım Sinbi dur, birden biri benim şandım Sinbi dur, sağdırıp bilgen yarım Sinbi dur, kapatlama sirke yazım Sinbi dur, ömürge dikar akkanım Sinbi dur, birden biri benim şandım Vəqələrini bir tügünə qədər Көңілләр gətirib sallar biz Ne күрсәк тә qullar qulda qalım Axırgacha birgə atar biz Sinbi dur, sağdırıp bilgen yarım Sinbi dur, qabatlama sirke yazım Sinbi dur, ömürgə dikar akkanı Sinbi dur, birden biri benim şandım Sinbi dur, sağdırıp bilgen yarım Sinbi dur, kapatlama sirke yazım
birge diker akkanda Sen bit o birden biri benim canım Baba Wow, oh, oh, oh. Hey. Sen bit o İlnaz Garipov. Biz aytgan Hasan Shayxdan sheshaklar da kelib jetdi, ko'rdingmi? Arşadan. Arsha sheshaklari. Isin tanıyım Arsha sheshaklari. Mine konsert başlap jiberi bik ağır kadar zor. Abişte şeşek birmeyler. Bugün birdiler bik zor. Ilnaz, biz sana kichkina sir ochamiz, konsertni Venera G'aniyev bilan Munira Rahmayev ochib jiberdi. Sen ishinchi endi. Gafo takda. Fotoğa düşüp yergendir, unutulup. Yok Rus etseniz bir kartışka düştü. Şimdi düş elbette. Ömür boyu bütün kurgan nersesin fotoğa düşürüp Instagram sosyal şilterine koyup barışı İlnaz nişiginde bugün fotosuz bundan kiti alsın diye. Şuna göre düşsün rahatlanıp fotoğa. Kılırsın. Ne güzel kulağını göteri gele. Çünkü Instagram şilterinde Münir'de bütün isi Firdevs'e bütün sudura küllersinler el yarayım. Вот men aytam, 1, 2, 3 sahnaga chiqqanda telefoning kisasini rahmat. to'tirib chiqqan. Shuning uchun shunday zo'r kisali kulmak kiyganini ko'rib turasiz. Hurmatli do'stlar, siz o'ng'ayotdan Bars Media instrumental ansambli ham eligina motoytib fotoga tushgan shu turkumning yetakchisi, barabanlarda shab barish yigit Timur Xayriddinov. İlnaz rahmet. Endi bir necha minutdan değil hatta sekunddan haligi foto internet şilterinde barlıqqa kelecek. Gulnaz, olay desang, men hozir butun kishi internetda o'tiradi. Orshaga qaytam, o'ramlar bo'sh. Uyga kiram, kontaktini qabsam, qarayim, ko'rshlar butunisi internetda kontaktda o'tiradi. Sanırsınız zamanlar o'zgarib. Elek mesela avullarda rahatlanıp, birgeleşip, jiyilishib, yaşlar hislanib, talyan tartqanlar. Hozir kalyan tortalar. Lekin mana bir narsa o'zgarishsiz qola. Ul jırlar. Ko'ngilga o'tib kirib, shunday teran ma'noli bo'lgan jırlar alar yillar o'tib bilanda o'zlarining populyarliklarini yo'qotmay. Ham shunday jırlarning birsin hozirda yangıratırбыз. Sensiz yaşav tugul ol. Bu salmoq jır Ildar G'umarov tomonidan 1996 yilda yozilgan ham shunda o'q radiolarga topshirilgan ham shunda o'q big populyar jırga aylangan. Ol g'ana tugul, ul shin ma'nosida hit. Dostlar, siz hozir sahnaga kim chiqasin endi anglab olgansizdir deb o'ylayman. Kuchli olqishlar bilan Tataristonning xalq artisti Rezida Sharafiyevani qarshi olaylik. Yırak gitken şakıda Ak yavulağın balığam yuğalıda Yola boyuna basıp kaldım yalğız Yuğaldım ben seni yuğaldım Seni minne sağındın Madine Sensiz yaşav tugulur Seni minne kütarsın Madine Sensiz ömür izlep şığar idem Seni eğer kütediysen
güzeller. Senin için canım birer idim, yaradan sine diseller. Seni minne sağındın Madine, sensiz yaşav yaşav duyulur. Seni minne kütasın Madine, sensiz gamer gamer duyulur. Sinne ezilip tapamam elle, sizem yüreğinin dipkenden. Senin gitgen yoldan kaytam elle, kukreğine hasan ukenden. Seni minne yuğalttın bittiğine, yuğaltmam min sine, yuğaltmam. Seni minne siyasın Madine, sine ezle sina yuğallar. Seni minne yuğalttın bittiğine, yuğaltmam min sine, yuğaltmam. Seni minne siyasın Madine, sine ezle sina yuğallar. Sine ezle sina yuğallar. Sine ezle sina yuğallar. Sine ezle sina Искиткіш нәзәкәтле, югары зауыклы жырчыбыз Резидә Шәрәфиева әлегенә 15 еллыкның иң популяр хитларының берсен башкарды. Менә без кайчаннан бирле хитлар, популяр җырлар дибез. Ә бит алар каяндыр күктән төшмиләр. Сиңа шигырь язып бирделәр дә, көй язып бирделәр дә, аларны куштың да шлягер килеп чыкты дигән сүз түгел. Беләсезме, хитлар ничек туа? Ну, монда Гөлназгар бер кешенең үз схемасы, үз хәйләкәрлеге. Кемнәрдер популяр җырлар башкарыр өчен гел популяр авторларга гына мөрәҗәгать итә. Кемнеңдер дуслары гел радиога шалтыратып, үзләренең җырларын яңгыратуны сорап торалар. Ә менә кемдер хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы, Марий Республикасы Бәрәңге районында туып үскән Ришат Фазлый Әхмәтов кояш батканнан соң күк-күкрәп, яшьнәп яңгыр яуган шомлы кичтә җырын тотып Марий сихерчесенә баргандай. Әпсен-төпсен, җыры хитка әйләнсен. Һәм шалт хит әзер. Кайсыгыз бу җырның юк, бу җыр хит түгел дип әйтергә теле әйләнсен, Ак шомырт та ак сирин. Татар радиосының бәйрәм сәхнәсендә Ришат Фазлый Фазлый Әхмәтов. Әхмәтов.
şeşekler izleyim Bak şeşek atkanışımın Şam şeşek dağı siri Bak şıvık dağı siri Faysın misin abiri Bak şıvık da ya sirin gel Bir başık bulup yerim Bak şıvık dağı siri Faysın misin abiri Bak şıvık da ya sirin gel Bir başık bulup yerim Oranlarda miydi yerim Bir hamasine ezlim Vakti sen esizimi Bir minutlara düzlim Aşımızda sirim Bir hamasine ezlim Aşımızda yasirin gel Bir kaşık bulup yerim Aşımızda sirim Bir hamasine ezlim Aşımızda yasirin gel Bir kaşık bulup yerim Hey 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 Ak şeşekler kolumda Tıram senin yolunda Diller iken o yanında Kimler iken bu yanında Akşamında kasirim Ayşan yanına gelim Akşamında yasirin gel Bir başı bulup yerim Akşamında kasirim Ayşan yanına gelim Akşamında yasirin gel Bir başı bulup yerim Akşamında yasirin gel Bir başı bulup yerim Bir başı bulup yerim Bir başı bulup yerim Ришат Fazlıyahmetov. Büyük rahmet olsun bayram bilan Әпсін тіпсін нешік ярдам еткен. Егітлер, спонсор партнерларымыздан соң зоны бір уятып жібәрі үшін бәрі балық әлі, бәрі балық. Барс Медиа инструменталь ансамблі егітлері. Һәм алар белән дә без якыннанрак танышыйк. Барабаннарда төркем җитәкчесе Тимур Хайретдинов. Клавишаларда концерттің саунд продюсері Юрий Федоров. Гитара Тимур Ахмаджанов. Бас-гитара Ильдар Субаев. Перкуссия Сергей Сапожников. Менә ул егет. Баян Айнур Muratov. Саксофон Наил Исмагилов. Тавыш режиссері Айрат Сулейманов. Һәм техник ярдәм Ленар Нәҗипов. Біздің алқышлар, достар. Шуннан да, хөрмәтле тамашачылар, бүген монда тере тавыш, җанлы музыка уен кораллары һәм бары тик популяр җырчылары. Татар радиосының 15 еллык туган көне концертын Мәскәү егете Айрат Сафин дәвам итә. Қаршы аларыз.
Yaşa jilde jır kaldırıp jırın unutulmasın. Jırılanmagan jırın kalı Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde iz kaldırıp üzülerin sunmasın. Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde iz kaldırıp üzülerin sunmasın. Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde nur kaldırıp ul nur tanıklanmasın. Nurсыз ütken gömür ışın Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde iz kaldırıp üzülerin sunmasın. Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde iz kaldırıp üzülerin sunmasın. Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde ismin kolasın. Seni bulsun. Senin kalgan gamerişin Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde iz kaldırıp üzülerin sunmasın. Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın. Yaşa jilde iz kaldırıp üzülerin sunmasın. Kılgan gamellerin ışın Ükünürlük bulmasın. Ükünürlük bulmasın. Ükünürlük bulmasın. Big zo'r rahmat. Bayram bilan Tatar radiosi. Tatar radyosunun tuğan gün konsertinde Moskov yigiti Oyrat Safin. Biz bugun munda tinchgina konsert qarab o'tiramiz. Unda sahna ortida artistlar qo'ynashar. Fazli Ahmedovdan tegi Mori sehrchisini toptiralar. Borasina da hit kerak. Gülnaz, dürüst aytasan, lekin jir hitqa aylansin uchun onun maxsus formulasi bor bit. Jir teksti tinglovchiga tanish bo'lirga tiyish ham shunliqdan bik ешкына so'z avtorlari menga qadar tanish bo'lgan jirlar, shi'rlarga o'xshatib yozalar tekstni. Ham mana o'zimda 100% hit bo'lashaq jir so'zlari yozdim kebek. Aydala. Ayda. Emine yılı ukrep, tupni qabib yuttum deb. Әни дә yılı менә, туп түгел дип шикләнә. Хәзер беләсеңме, шигырь һәм көй язмаучылар сирәктер инде ул, име? Ләкин менә яхшы итеп язучылар, дөресен генә әйткәндә, аз. Һәм менә шушы азлар исемлегенә Илназ Бахны да кертергә була. Алда яңгыраячак хитның сүзләрен дә, көйен дә ул үзе иҗат иткән. Һәм үзе башкарада. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтенәм, ялварам, каршы килмә инде. Бу сүзне белмәүчеләр залда юктыр дип уйлыйм. Нәрсә дип әйтик? Кушылып, җырлап утырыгыз. Татар радиосының 15 яшьлек туган көне белән Илназ Бах котлый.
Yuqsinudan yanam min seni hamanda üzülüp yaratam Qayt indi qayt canım Azablama yuqqa Yandırma küydürme Üzer hal yok başka Anla yüreğimle Tınla yüreğimle Ütünem yalvarım Karşı kilmeyinde Bağıl yüzümdeki Kaynar yeşillerime Sensiz məğnədə yox Jirdə yaşavıma Köpmü vakit uzdu İndi ayrılğanğa Hazır başqa birəv Dıra yanlarında Meni seni ağlarmın Hətta kişirirmin Diknişlədirgəsin Yanğan yüreğimini Anla yüreğimini Tınla yüreğimini Ütünem yalvarım Karşı kilmeyinde Ağıl yüzümdeki Kaynar yaşlarıma Sensiz məğnədə yox Jirdə yaşavıma Anla yüreğimle Tınla yüreğimle Bütünem yalvarım Karşı kilmeyinde Bağlı yüzümdeki Kaynar yeşillerime Sensiz məğnədə yox Jirdə yaşavıma Anla yüreğimle Tınla yüreğimle Bütünem yalvarım Karşı kilmeyinde Ağıl yüzümdeki Kaynar yaşlarıma Sensiz məğnədə yox Jirdə yaşavıma Sensiz məğnədə yox Jirdə yaşavıma Isli İlnaz Bak. Mene, Bek zor rahmat. Bayramlar bilan. İlnaz, özünün kolundağısını ul kızga verindi bulay bulgaç. Ha? Akalganar. Şeşekler, gülekler hem dostlar bizning güçlüden güçlü alkışlar. İlnaz Bak. Sumka itler alıp kile başladılar. Atlanmay. Heybet. Mana xatlı xasırlamasagizlar bo'ladir, rahmat. Nusragaç nişlesinler idi olar İlnaz. Oldan sorap koygaç. Bek zor rahmat. İlnaz Bak. Chin ko'ngildan bek zo'r rahmat aytasi keladi. Tatar radiosining chin ko'ngildan tug'ilgan kunlari bilan ham o'sha zalda o'tirganlarimda, bugungi konsertga kelmaganlarimda, bugungi o'sha ulkanlar kuni bilan barcha ulkanlarni o'sha motor bayram bilan qilgisi keladi. Zoq yashagiz, motor yashagiz, birga yashang bayram bilan. Bek zo'r rahmat. Tatar radiosunun tuğan gününe bağışlangan bары тик 15 yıllıkның иң популяр jırlarından gana turgan konsertimiz devam ete.
Популяр җырлар дигәннән siz беләсез микән? Джон Леннон мәсәлән үлән тарткан һәм менә дигән җырлар иҗат иткән. Курт Кобейн наркотиклар кулланган һәм гениаль музыка язган. Син нәрсә Гөлназ, безнекеләр хәт клей иснәп карасыннар демәкче буласыңмы? Юк, беләсеңме, булар берсе дә булмаса да хәтерлисезме, Рәсимнең каеннар арасындагы җырына күпме бәйләнделәр. Исерек мәллә соң ул, каен белән кызны бутарга дип күпме тәнкыйтьләделәр. Ә җырның авторы Роберт Миңнуллинга күпме бәйләнделәр. Ә нәтиҗәдә исә супер хит барлыкка килде. Хәзер концертыбызның караоке өлеше барыгызын да ак каеннар арасына дәшеп калабыз. Кайсы каен да, кайсы син икәнен Рәсим Низамов аңлатыр. Пирамида сәхнәсендә Татарстанның ат казанган артисты Рәсим Низамов. Kayınlar parasına, kayınlar yanına girip gittin seni girip ey kağına kağına salısanın bak gülmegin seni baklıkka kümeldin gözlerime senin üzerinde kayın bulup görene de kaysı kayında kaysı ayran bitik dıram yalnız kayınma kuşkanmın dinar sindip dıram kaysı kayında kaysı sin ayran bitik dıram yalnız kayınma kuşkanmın dinar sindip dıram kayınlar bilen şoyarıp uzaklap oynadığız Ahırsı beni bütünley görmedi buyladığız Salısanın bak gülmegin seni baklıkka kümeldin Gözlerime seni üzerinde kayın bulup görene de kaysı kayında kaysı sen ayral bitik dıram yalnız kayınla kuşkanımın minanı sindip dıram kaysı kayında kaysı sen ayral bitik dıram yalnız kayınla kuşkanımın minanı sindip dıram kaysı kayında kaysı seni ayral bitik dıram yalnız kayınla kuşkanımın minanı sindip dıram kaysı kayında kaysı sen ayral bitik dıram yalnız kayınla kuşkanımın minanı sindip dıram minanı sindip dıram minanı sindip dıram Татарстанның ат казанган артисты Рәсим Низамов. Зор рәхмәт дуслар. Бәйрәм белән, Татар радиосы бәйрәме белән. Татар радиосының чакырылган кунаклар арасында күпләрегезнең яраткан җырчысы Илдар Хәкимов та бар. Каршы алыгыз үзен. Görmedin mi bilmesen ne kimligim ne sizdin mi izle
Aşraşu mizgelle göngelle Bäxtke güme ol göngelle Nähäbet uzayta ömrüne Sinni aşıma da kadirle Aşraşu mizgelle göngelle Bäxtke güme ol göngelle Nähäbet uzayta ömrüne Sinni aşıma da kadirle Seninle sirlerimne, şadlıklı hislerimne Senin bilen ömürlük bəxtlik enimne Senindir bilesinmi Aşraşu mizgelle göngelle Bəxtke güme ol göngelle Məxəbət uzayta ömrüne Senin aşına da kadirle Yanımda beşerli dostlar var birlikte Kadirle, seyir Merhametli yaşarga yazdım Her vakitte da barınız kadar Aşraşu mizgelle göngelle Bäxtke güme ol göngelle Nähäbet uzayta ömrüne Senin aşına da kadirle Aşraşu mizgelle göngelle Bäxtke güme ol göngelle Nähäbet uzayta ömrüne Senin aşına da kadirle Nähäbet uzayta ömrüne Senin aşına da kadirle Tatar Radyosu'nun yakın dostu İldar Hakimov. Rahmat dostlarım. Bayramlar mübarek olsun. Rahmet. Rahmat canı gönülden barınızga dostlar. Nindi jırlar hem nindi jırşılar. Tiri tavuş hem canlı muzika oyun kuralları. Dostlar, mına indi 15 yıl davamında Tatar Radyosu sizin näkşe şunday hitlar bilen süyündüre kile. Hem 15 yıl davamında barlık jırşılar sizin için, radyo için hizmet koya. Ayvaz Korali, emne biz özümüzün işlev dövründe radyoga nerse işledik soň, nerse bire aldık, ha? Ничек инде нәрсә бир алды? Беренчедән билгеле без радиога тавыш бирдек. Үзебезнең тавышларыбызны бирдек. Стиль өстәдек. Һәм күпме идеялар алып килдек. Әле мин үзем дә узган атнада үзебезнең бакчада үскән әни җыеп биргән бер кәрҗин алма алып килеп башлаттым. Менә монсай бик зур кертем булган Татар радиосына. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы радиога безгә караганда да, башка җырчыларга караганда да күбрәк нәрсә биргән кеше. Чөнки моннан нәкъ 15 ел элек ул йөрәгеннән айрып алып радиога ирен бүләк итте. Тамашачылар аңлап алды. Әйе сүзебез Булат Бәйрәмов хакында. 15 ел дәвамында ул безнең Татар радиосына тугры хезмәт куя. Һәм менә хәзер яңгыраячак алкышлар миңа калса Булат Бәйрәмовкадыр. Аның хезмәт стажы безнең радионың яшы белән тип-тигез. Инде ирен радио белән бүлешүче Ләйсәнгә алкышлар икеләтә көчлерәк булырга тиеш. Дуслар, каршы алабыз Ләйсән Гимаева. Хәйрле кичәләр месез.
Gül bakşaсын yügürüp çığa Kim mağlana көрünmей hiç Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Olda garmon dillerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Olda garmon dillerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Seni bul takdir Bulan zıhre İkevleşip düşer biz bu şişmelerin Hindizindeki Şeyde git bir gelem Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Olda garmon dillerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Olda garmon dillerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Tatar Radyosu Beyramın bilen sine Uzun ömürler, batırışıklar tileyim Men seni bekar adam Kettik bir gelem Su yolları Iske düşer Hazır indi bizinin ular Aşık bulup mağlana geç Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Olda garmon dillerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Yaşlığım şişmeleri Yırakta halkım bunlarında Olda garmon dillerinde Kalır yuğalmaz şişmeler Kalır yuğalmaz şişmeler Kalır yuğalmaz şişmeler Kalsın ol yuğalmasın şişmeler Tatar Radyosu bilen iň tygys münasebetde bolgan populyar jürşibimiz Leysen Gimaeva. Tatar Radyosu'na bir ko'p populyar jırların bule gitken Parlı dueta biride Artur Marat dueta Qarşı alığız Bir күрүдө сиңа гашык булдым Гашык булып яшеймин әле дә Шундый назлы карашларың синең Наз булганга яшәүм ямьле дә Яратам мин сине җаным Бары назымны бүләк итәм Бул әле минем яннарымда Син gelir икән Yaradam min seni canım Bari nazımны бүләк итәм Bul әле минем яннарымда Син gelir икән
Başqalarını көрмей яшим хәзер. Бірге шақтара хат шул жаныма. Жырларымда минем саф хисләре. Қадірліме сүйген ярыма. Яратам мин сені жаным. Барын азымны бүләк итәр. Бұл әлі минем яннарымда сен келіркән. Яратам мин сені жаным. Барын азымны бүләк итәр. Бұл әлі минем яннарымда сен келіркән. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Гашыйк булып яшимен әле дә. Üzülüpler yaratуым seni. Yaşawımның мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине жаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул минем яннарымда сен келіркән. Яратам мин сине жаным. Бар назымны бүләк итәм. Бул әлі минем яннарымда сен келіркән. Бул әлі минем яннарымда. Яратам сені. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Татар радиосы. Татар радиосына бір күрүдә гашык булган егетләр Артур Марат дуэты. Котлыйбыз сезне туган күнегез белән. Без сезне яратабыз. Бәйрәм белән. Халык сезне ярата. Рәхмәт! Артур Марат. Бүген безнең туган көн һәм бүген пирамида залында бары тик популяр җырлар яңгырый. Әлеге җырларны яңгыратучы егетләр Барс Медиа инструменталь төркеме. Һәм алар белән тагы бер кат таныштырмау мөмкин түгел, чөнки шин мәгънәсендә алар концерт буе сезнең каршыгызда. Барабаннарда төркем җитәкчесе Тимур Хайретдинов. Клавишаларда концертның саунд продюсеры Юрий Федоров. Гитара Тимур Ахмаджанов. Бас-гитара Илдар Субаев. Шын татар халык уен кралы, перкуссиядә шын татар егете Сергей Сапожников. Баянда Айнур Муратов. Саксофон Наил Исмәгыйлов. Тавыш режиссеры Айрат Сулейманов. Техник ярдәм Ленар Нәҗипов. Алкышлыйбыз бу территория. Гөлназ, туктагыз егетләр, туктагыз. Гөлназны туктады булмый аласы. Гөлназ бии башлады. Алар безгә бик якын, мен аларның энергетикалары тик орттан бәреп тора. Инде мондый шибәр егетләр янына шундый бер шибәр генә нәзакәтле генә кыз җитми, Бар андый кыз. Бармы? Шибәр, шәп фигуралы, әле ябыкканнан соң аны гомумән танып булмый. Әйе, бөтен кеше Илсия ничек ябыкты соң, ничек шуның хәтле ябыкты дип кызыксына, сораша, ул әйтми килде. Ләкин бүген менә Татар радиосының туган көне уңаеннан ул ябыгуның сирен шишергә булды. Илсия Бәдретдинова кара күмер ярдәмендә ябыккан. Тукта Гөлназ, ул кара күмер ашаганмы Ул әллә шабалар шулай ук шуны эчәләр ахрысы. алар да шул группада? Ул мен әйтәм, кара күмерне ашаганмы әллә исә бушатканмы? Карале, мин бер дә белмим андый катлаулы кара күмер диетасын. Мин бик җиңел һәм бик эффектив су диетасын гына беләм. Ничек ул? Ну менә ашар алдыннан бер 3 көн кала, 1 стакан су эчеп куясың да,
Нормально ябыгасың. Сен де шулай эшләдеңме? Әлбәттә. Рецептлар сөйли-сөйли көттірмей халықны. Тизрәк үзен береге эндәшик, каршы алыгыз. Пирамида сәхнәсендә Илсөя Бәдретдинова. Hayırlı kişler. Hayırlı kişler. Kadirli yaratkan savaşlaşma. Her gittik bir kere. Yaşarga nasip olsun idi. Bayramlar.
Илсия Бәдретдинова. Бик зор рахмат, Илсия. Bayramınız bilen. Халық тұрып басты шыннан да. Басып алқышлай башлады бұғай. Бүген биредә 15 еллыкның бары тик популяр җырлары гына яңгырый. Һәм инде әлбәттә һичшиксез хитлар арасында туган як җыры да бар. Кеше китә, җыры кала. Вәсилә Фаттахова безнең арабыздан вакытсыз китеп барса да, Татар радиосында аның җырлары аерым бер зур урынны алып тора. Yıl davamında bari tek sizin için işlep gelişi Tatar Radyosu Fonotekasında 5000'e yakın jır hem 1000'den artık jırşı var. Hem bugün birige biz alarның иң генә шакырдык. Hem bugün biride 15 yıllıkның иң популяр җырлары яңгырады һәм яңгыраячак. Инде күпмесен без ишеттек, күпмесен ишетәчәк. Без Татар эстрадасының иң популяр җырчылары шушы сәхнәгә чыгарга дип үз чиратларын көтә. Һәр нәрсәнең үз вакыты, без бер каяда ашыкмыйбыз. Шуңа күрә шушы концертның иң кызган мизгелендә бер 15-20 минутлык тәнәфес игълан итик. Очрашырбыз. Тагын бер кат хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Алга таба дәвам итәбез үзебезнең зур бәйрәмебезне. Алкышлар кирәгәе, алкышлар. Көчле алкышлар. Бүген пирамидадан айруча шундый якын һәм дустана атмосфера. Икенче төрле мөхит, тере тавыш, җанлы музыка, уен кораллары һәм әлбәттә бары тик сез яраткан җырлар, җырчылар һәм без Татар радиосының алып баручылары. Иң югары рейтинглы, кабатланмас, үткен сүзле Гөлназ Сәфәрова. Минем янәшәмдә стильле, күптән түгел генә сакал йөртүчеләрнең аноним түгәрәген җитәкли башлаган егет, Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Сатыров. Бик зур рәхмәт, Гөлназ. Инде үзебезнең бәялебезне күтәрдек. Хәзер үзебезнең пычмакка барып бассак та була. Көчле алкышлар арасында әлбәттә. Дуслар, сез һәр вакыт радиодан аларның тавышларын ишетә килдегез. Ә бүген үзләрен дә күрә аласыз. Менә алар Татар радиосы коллективы. Көчле алкышлар, шактый танылган фамилиялы алып баручы, ләкин радиога эләгүендә берәүнең дә ярдәм кулы уйнамады. Иртәнге программа Уян Татар шоу программасын алып баручысы Ләйсән Таишева.
105 FM eşliğinde birinci tavuş. Radyo alıp barışı stajı bizning radyo bilen bir 15 yıl Bulat Bayramov. Бала шағында ол үшіші бұлырға қиялланған. Театр актері бұлыр үшін оқыған, ішли радиода. Татар радиосының программалар продюсері Алмаз Ғилметдина. Татар радиосының яңалықлар хезмәте бүлеге Гүзел Зиятдинова. Радио сөйлей екен демек ол ішли. Татар радиосының техник директоры Хадиев Рауил Рушанович. Әтisi İlsur Murtaza, anisi Mevlid'den, Nurgali apası Güzeliye, abisi Firzer Murtazin buluğun isepke alsa, radyoda muzikal muharir bulup işlevi anlaşıla. Robert Murtazin. Радио студиясына келіп кірген ең бірінші қаршы алушы кіші ол директор ярдәмшісі Гүлназ Ғабдырақибова. FX, Brief, Chronomer, Vacauder, Soundforge bu sözler onun için boş sözler түгел. Tatar Radyosu'nun tavuş yazdırı stüdyası жетекçisi İldar Arıslanov. Татар радиосының радио мәктәбен қызыл дипломға тамамлап биредә үк хезмәт куючылар. Ул да булса Байбулат, Лилия, Рамил Шәрәфиев. Лилия, шық сені игълан иттеләр, елмайып шық. Ленар Гыйләшев, Назлыгөл Сөнгәтова, Гаяз Гайсин. Безнең трафик менеджерыбыз Рәмзия Васина. Tatar Radyosu'nun Yarşalı filialı Алмаз Ханнанов. Татар радиосының Яршалы филиалы баш мөхәррире Линиза Гайсина. Tatar Radyosu şenligine zor ülüş kırtken kişiler Алмаз Миргаязов. Мария Ворожбитова. Şpion kızlar. Tatar Radyosu'nun reklama bölüge жетекçisi Рәмзия Шакирова. Һәм әлбәттә шушы урында зур тату команданың җитәкчесе Татар радиосы радиостанциялар шилтәре директоры Динә Марат кызы Гәрәева бирегә чакырыла. Tatar Radyosu'nun tuz һәм бердәм коллективы. Һәм әлеге мезгилләрдә Татар радиосының тырыш коллективында эшләүче хезмәткәрләргә, хезмәттәшләребезгә бүген дәрәҗәле дипломнар тапшырыла. Көчле алкышлар астына Bu әлбәттә. bizning bayramimiz, bu bizning tuğan günümüz. Һәм инде бүген Tatar Radyosu'nun tuğan günü белән тәбрикләргә дип бирегә мәртәбәле кунаклар да килде. Радиога тәбрикләү сүзләрен җиткерер өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Премьер-министры урынбасары Васил Гаяз улы Шейхразиевны дәшәбез. Безнең алкышлар. Hayırlı kеш, hürmetli jır, мың süyüşü millettaşlar, hayırlı kеш, kadirli dostlar. Biz barımızda bugün şuşu motor binada özümüzдің dostlarımız Tatar Radyosu'nda konakta. Şuna göre aytasım kele, kimdir ayta 15 yıl deyip, kimdir ayta 15 yaş deyip, lakin bu 15 yıl haqtanda. Күннән күн, атнадан атнаға, айдан айға, йылдан йылға, үзенең тамашачыларын бөртекләп, җыеп, аны җыр моң белән алып барган шушы безнең Татар радиосы. Беләсезме, әйтәсем килә, хактан да без инде Татар радиосына чын күңелдән тәбриклебез. Чөнки иртән торсаң да, кич белән, төнне дә, көндез дә һәр вакытта үзебезнең яраткан җырчыларыбызны тыңлыйбыз. Алып баручылар һәр вакытта аларны тәмле итеп безгә тапшыра. Кар вакытта күңел күтәренке булса да, бәләкәй генә моңлы булсак та, без һәр вакытта да аңа рәхмәтле булып калабыз. Менә без хәзер, хөрмәтле дуслар, барыбызда Татарстанның 100 ел туу хөрмәтенә үзебезнең эшләрне эшли башладык. Безнең президентыбыз Рөстәм Нуркаевич
указ кабул итте. Аның буенча ул оргкомитеты рәисе, премьер-министр белән председатель госсовет аларның урынбасарлары, без һәрберебездә шушы коллективта. Һәм 1920 елда безнең татар автономиясе игълан ителә. Һәм безнең иң беренче җитәкчеләребез иң беренче указ итеп татар телен дәүләт теле итеп карар кабул итәләр. Һәм ничек кенә булмаса да һәр вакытта татар телен, татар моңын, гореф-гадәтләрен, телен, китапларын, җырларын саклап калып, һәр вакытта алга алып бардылар. Менә 100 ел дибез, монда 15 ел дибез. Ул вакытларда инде күбесенчә дәүләт ягыннан эшләр алып барылган, ләкин 2000 елларда, 1995 елларда бизнес булган вакытта инде эшмәкәрләр төрле яклап кирип карыйлар. Хактан да менә 2001 елда без беренче тапкыр татар радиосын ишетеп, аңа яратылып, әкренләп кенә кирип китеп, аның тамашасына, аның тыңлаушына әйләндек. Менә бүгенге көндә башта башлаган киткәндә Казан, Әлмәт, Чаллы, Татарстан булгачтан инде Рәсәйгә кирип киттек, Тюмень, Пермь, Пенза, Ленинград, бүгенге бөтен Рәсәй күләмендә без татар радиосын тыңлый алабыз. 600 мең тыңлаучы бер тәүлек эчендә. Бу бөтен радиолар арасында, милләтләр радиосы арасында татар радиосы беренче урын алып тора. Караганда, менә җитәкчеләр чыкты монда, алып баручылар, алар барсы да яшьләр, 25, 30, 35 яшь күбесенчә. Аларның үзләренең фикерләре бар, аларның теләкләре бар, аларның аудиториялары бар. Шуңа күрә менә әйтәсем килә, бу тандем тыңлаучылар, алып баручылар, җырчылар һәм барысын бергә җыйган татар теле без аны рәхмәтле булып кире кабул итәбез. Шуңа күрә монда күп кенә креатив та бар, чөнки бүгенге көндә үзеңнең тамашын тутыр өчен чыгып матур гына сөйләп, матур гына җырлап булмый. Яшьләр дә, олыларда үзләренә игътибарлы сорыйлар, яңалыклар көтәләр. Шуңа күрә менә шушы алып бару өчен сезгә бик зур рәхмәт. Менә без инде шушы 15 ел буенча тыңлап, үзебездә алар ягыннан тәрбия алып, үзебезнең әтиәниләребез, үзебез балаларыбызга хәзер тапшырабыз. Шуңа күрә шулай калсын дип һәр вакытта да әйтәсе килә. Икенче караганда 15 ел дөнья күләмендә элек ул күп түгел. Сез инде бала яшеннән чыккан, хәзер әкренләп кенә иркенләп үзеңне аңлап адымнар атлыйсыз. Һәм һәр бер атлаган адым ул сезгә плюс кына булып бара. Шуңа күрә беренчедән менә шулай безне зурлап, чакырып, безнең җырчыларыбызга, композиторларыбызга, җыр язучыларыбызга шушындый зур ихтирам булган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Икенчедән тамашачы. Тамашачы булмаса, күп генә сөйләсәң дә, җырласаң да, эш алга китмәячәк. Шуңа күрә мин уйлыйм, әгәр дә без сәхнәдә торучыларга, залда утыручыларга барыбыз да бергәләп кул чапсак, бу дөрес булыр дип уйлыйм. Бәйрәм белән сезне барыгызны да. Шул ук вакытта әйтәсем килә, кадерле дуслар, бу эшне кемдер башлап җибәргә тиеш, алга алып барырга тиеш. Менә без шушы сәхнәдә чыгыш вакытта әйтәбез инде, бер туган энеле абыйлы Гараевларга Марат әфәнде монда, Камил әфәнде пока килеп җитәлмәде. Алар үз башында башлап җибәреп, бүгенге хәлне алып баралар. Безне һәр вакытта да шушы матур җырлар белән, программалар белән рәхәтләндереп, күлдертәләр. Тормышка үзебезнең кәефләрне кире күтәрергә мөмкинлек бирәләр. Шуңа күрә аларга бик зур рәхмәт. Һәм иң соңыннан әйтәсем килә, республика күләмендә, Рәсәй күләмендә татар радиосы яңгырый, аны тыңлыйлар, аны яраталар. Алга да шулай булсын. Мин үзебезнең президентыбыз Рөстәм Нургәлиевич Миниханов исеменнән шушы татар радиосы коллективына мактау кәгазе тапшырыр идем. Алып чыгыгыз әле. Һәм әлеге мактау кәгазен, мактау
сүзләрен үз кулларына ала Татар радиосы радиостанциялар шилтәре җитәкчесе Динә Марат кызы Гараева. Моның белән генә безнең тапшырыласы бүләкләр бетми. Безне әле тагын матур һәм иң мөһиме дәүләт бүләкләре көтә. Татар радио станцияләр эшчәнлегендә мактаулы хезмәт куйганы өчен Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов указы буенча Татарстан Республикасының мәгълүматлаштыру һәм элемтә хезмәте өлкәсендә хезмәт куйган, ат казанган мәгълүматлаштыру һәм элемтә хезмәткәре исеме Хадиев Равил Рушан улына тапшырыла. Менә шундый узган, булган, тырыш безнең хезмәткәрләр. Һәм тагын бер минем тарафтан бик тә көтелгән дип әйтик бүләк, бигрәк тә, чөнки Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов указы буенча Татарстан мәдәнияте һәм сәнгате өлкәсенә лаеклы уңышлар керткән өчен Татарстан Республикасының ат казанган артисты исеме Сәфәрова Гөлназ Миңназим кызына тапшырыла. Сүз әйтмей булдыра алмыйм. Бик зур рәхмәт минем тыйнак эшчәнлегемә бирелгән әлеге олы бәя өчен. Зур рәхмәт президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка, хөкүмәтебезгә, җитәкчеләребезгә, шулай ук мине татар халкына таныткан, минем яраткан Татар радиосына. Барс медиа продюсерлык үзәгенә, продюсер мәйдә гүзәл алкышлык дуслар, чөнки минем бер кашан да дулкынланганым юк, ләкин бүген дулкынланам. Аларга бик зур рәхмәт. Шулай ук миңа бик нык булышкан һәр вакытны, һәр җирдә булышкан әтиәниемә, әбиемә, Ходай Тәгаләгә һәм әлбәттә мине яратып кабул иткән сезгә, татар халкына рәхмәт. Татарстанның ат казанган артисты Гөлназ Сәфәрова. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевичка, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Гаязович биргән бәяләре өчен зур рәхмәт һәм алкышлар шушы урында. Бик зур рәхмәт, дуслар, бик зур рәхмәт Татар радиосы коллективын шулай ук көчле алкышлар белән озатабыз. Безнең алкышлар безнең бәйрәм көндә. Алкышлар белән озатабыз Татар радиосының улган командасы. Ах, рәхәт тә инде мин әйтәм Гөлназ, бигрәк тә сиңа ат казанган исемен биргәч, шушы алкышлар астында басып торуы, кабынган Сафит утларында рәхәтләнеп менә шушы алкышларга күмелүе, бу бит кайчандыр минем зур хыялым иде. Бит чынлап та 15 ел эчендә Татар радиосы күпме кешенең хыялын тормышка ашырды. Күпме җырчыны кешегә танытты, күпме алып баручылар үстерде, күпме кешене кавыштырды. Дәвам итә килсәк, радио белән әкренләп картая баручылар да бардыр сиңа әйткәндә, легендар Айфара 15 ел элек без аларны Айфара егетләре дип игълан иткән булсак, инде хәзер сәхнәдә Айфара ирләре дип чакырып чыгарырбыз. Вакыт барса да алар һаман популяр, аларны яратып тыңлыйлар һәм бу аңлашыла да iPhone, iPad заманында ничек инде Айфара популяр булмасын. Айфара солисты Алма Шәрифуллин да бүген яраткан радиосын туган көне белән тәбрикләргә килде. Дуслар, каршы алабыз.
yetken tau bitine Oturttuk biz zifak bayın Kiledek kışlar jiller alır Emin yanıp süye idim Şuşu kayın tübündesin Min başkanı süyem dedin Ak kayın sen yaşa Qarama sen bizge Yüreğin saf senin Birişmesin kızga Ak kayın yaş kayın Sen ölüme yaşasın Senin saf sevin Her yazda yaşasın Süyem dedin sen başkanı Şaulap koydu zifa kayın İsenmedi min yalğızım Kilem ana her gün sayın Gördüm bugün yaprakları Koyular bizning izga Niye ellik sargaya Irde eli salqın kızga Akbayın sen yaşa Qarama sen bizga Yüreğin saf senin Birişmesin kızga Akbayın yaş kayın Sen ölüme yaşasın Senin saf sevin Her yazda yaşasın Rəncib gidəyində bizgə Unutmadı söyüvənə Qarı kəbir minin güzgə Giler yazılar dağ bidinə Diksin gene yaşarmasın Kişer bizni kişer kayın Ak kayın yaş kayın Nik bizden gitesin Nik mine ömürge Seni yalğız itesin Ak kayın Rəncimə pişirsin payını Biz süyə bilmədik Biz bugün ayrı
түркіміз солисті Алма Шарифуллин. Көріп тұрасыз, жамағат бүгін Татар радиосының туған күні білән құтларға бартек популяр, танылған, үз исемләрен булдырган җырчылар гына җыелды. Һәм мондый җырчылар арасында әлбәттә Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева да бар. Бүгін биредә 15 еллыкның иң популяр хитлары яңгырагач, әлбәттә инде Хәмдүнә Тимергалиева үзенең легендар Галигә барам әле җырын башкармый калмас. Ләкин җырын башкарганчы без бер мәсьәләгә ачыклык кертик әле. Менә инде Хәмдүнә апа ничә еллар рәттән серле генә Галигә барам әле дип җырлый килә. Һәм безгә Татар радиосына инде ничә еллар дәвамында кем соң ул Гали? Кайсы Гали ул? Кайда ул? Нинди авылдан дигән хатлар килә бит җәмәгать. Нәйе? Айбас, кем ул Гали? Безгә аның бары тик мыеклы икәнлегенә мәгълүм. Гали әле ул бай, О, акыллы, шибәр, эчми, тартмый дип сөйлиләр. Күрәсең, шуңа күрә бөтен кызлар аңа кияүгә барырга ашкынып тора. дастиш фантастиш бу, әйме? Гали әкиятдә, Хәмдүнә сәхнәдә. Яраткан җырчыбыз Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева. Каршы алабыз. Hey! Кияүгә барам әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Шулай дин. Шулай дин. Кайына ашкарагас сөйгәнем тартып алдым күңелемә ярагас. Гали хәлләр әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Кайына ашкарагас сөйгәнем кире бердем җиргә ятып елагас. Гали хәлләр әле. Галигә барам әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Гали исемнәре матуриятны калдырмас әле. Benim kara kıyıka, kursanız sinemaytınız benim kara mıyıka. Gali kıllar ali, Gali'ye barım ali. Gali isimleri maturiyatla kaldırmaz ali. Gali isimleri maturiyatla kaldırmaz ali. Düşüp kira kıyıktan, kursanız sinemaytınız benim kara mıyıka. Gali kıllar ali, Gali'ye barım ali. Gali isimleri maturiyatla kaldırmaz ali. Gali isimleri maturiyatla kaldırmaz ali. Gali'ye barım ali, Gali'ye barım ali, Gali'ye barım ali. Gali'ye barmasqa uladım bitali. Kimga barasan so'ng Hamdun apa? Sen apa da buna yok. Ulab durdum da ahırısı. Turna Zarif'ka varırmandır. Gali niyeti, gali niyeti. Dolarası, dollaga kupalası. Ey rahmet yavru yüzüm savit balası. Gali niyeti, gali niyeti. Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз, легенда Хәмдүнә Тимергалиева. Рәхмәт. Тагын бер Галине эзләргә киттем әле. Хәмдүнә Тимергалиева. Яратабыз һәм горурланабыз. Рәхмәт, бәгыркәйләрем. Исән-сау яшагыз, бәхетле булыгыз. Бай, рәхәт яшагыз. Бик зур рәхмәт. Хәмдүнә Тимергалиева. Мин әйтәм, бөтен кеше кызыгырлык кәләшләр исемлеген төзесәк, Хәмдүнә апа анда беренче урында торыр иде. Әйе. Бөтен кеше кызыгырлык кияүләр исемлеген төзегәндә син Илназ Сафиуллина ничәнче итеп урнаштырыр идең? Ул гомерлек буйдаклар исемлегенә керә калса, әлбәттә инде икенче булыр иде. Чөнки беренче урында анда Асаф Валиев. Айваз, син беләсеңме, син көлмә, Алла әйтер Илназдан көлмә. Ул бит инде беләсеңме, ничә тапкырлар өйләнергә теләгән. Ул кызларын да менә шулай шалт кына алыштырып тора ди. Хикмәт беләсеңме нәрсәдә ди? Ул менә өйләнәм дип кызын алып кайта ди, но әнисенә ошамый ди. Юк. Соң проблема нәрсәдә? Әнисенә ошаганын алып кайтып куйсын. Ул алып кайткан, соңгысын нәкъ менә әнисенә ошаган булган тышкы кыяфәте дә, холкы да алып кайткан.
Ну менә анысы әтисенә ошамаган. Әйе, ләкин Илназ бердә бирешергә теләми. Ул мәңге романтик, ул мәңге гашыйк һәм аның бер үбәсе килә. 15 еллыкның иң популяр җырларының берсе бер үбәсем килә сәхнәдә. Илназ Сафиуллин. Татар радиосын туган көне белән котлап киттек. Партер, амфитеатр һәм балкон. Bir үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә, ялан аяк узган эзләреңә. Bir шишәсем килә серләреңне, яктыртасым сыры күзләреңне. Шашып bir назлыйсым килә, ай нурыннан нурлы йөзләреңне. Bir үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә, ялан аяк узган эзләреңә. Сөю ушагында төрле опа, кабатлыйсым килә исемеңне. Хисләреңнең тезгеннәрен сүтеп бергә яратасым килә бары сезне дуслар. Bir назлыйсым килә чәчләреңнән, bir кошасым килә дилләреңнән, исерәсем килә сөюеңнән. Мин бәхетле бары синең белән. Китәм. Bir үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә, ялан аяк узган эзләреңә. Най, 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 най. Най, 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 най. Най, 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 най. Сез. Bir үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Бәйрәм белән. Рәхмәт бик зур. Илназ Сафиуллин. Менә бу кызны әти белән әни ошатты. Зур бәйрәмебезне дәвам итеп сәхнәгә күпләрегезнең яраткан җырчысы Эльмира Сөләйманованы дәшәбез. Çeşlerine
bağlı büttü yaz ile. Biz kavuşkanlar günlerde yaz ile. Tevge bülek şeşekler beylemleri. Başlarının şuluşa eylemgenleri. Tevge bülek şeşekler beylemleri. Başlarının şuluşa eylemgenleri. Taşı sular bağa dolgun baytarıp yaralarına. Baytardın mine mehebet beketli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini yazlar sayın yaratıp. Yeşik ömrünü yazıydı yaratılıp yaratıp. Yeşik ömrünü yazıydı yaratılıp yaratıp. Sizi gevdip sayrı kuşlar dallarda. Parlak sayrar ışını tuğan ağlarda. Biz birge bir şuna yaktı tanrıda. Yaratalı şuna matur yazlarda. Biz birge bir şuna yaktı tanrıda. Yaratalı şuna matur yazlarda. Taşı sular bağa dolgun baytarıp yaralarına. Baytardın mine mehebet beketli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini yazlar sayın yaratıp. Yeşik ömrünü yazıydı yaratılıp yaratıp. Yeşik ömrünü yazıydı yaratılıp yaratıp. Sensiz yazlar yaz ikenin görmedim. Sensiz nazlar naz ikenini bilmedim. Benim yazımı sen ikensin sen gene. Senin yazın men iken men gene. Benim yazımı sen ikensin sen gene. Senin yazın men iken men gene. Taşı sular bağa dolgun baytarıp yaralarına. Baytardın mine mehebet beketli yazılarıma. Yeşik canım bu hislerini yazlar sayın yaratıp. Yeşik ömrünü yazıydı yaratılıp yaratıp. Yeşik ömrünü yazıydı yaratılıp yaratıp. Yaratılıp yaratıp. Tatar Radyosu. Yaratılып yaşayız. Tatar Radyosu efirinde en yaş yangravuşı ijrochilarning birisi Elmira Süleymanova. Tatar Radyosu. Ham to'g'ri tinglovchilarimdan bo'laklar, shashaklar. Ham Elmira Süleymanova. e'tiborat borasida yigitlar. Ayy. Baravatlarda turkum yetakchisi Timur Hayriddinov.
Клавишаларда концертның саунд продюсері Юрий Федоров. Гитара Тимур Ахмаджанов. Бас-гитара Ильдар Зубаев. Перкуссия Сергей Сапожников. Баян Айнур Muratov. Саксофон Наиль Исмамилов. Alkışlar, бас-медиа, инструменталь türkümü. Canlı muzika uyandıralım. Міне, молодцы, әлі тоқтап қалдылар. Гүлназ қазір аттыңаздан Ирәкен бейімізді де бейі бітірілген Бейі кірмәді. бітірілді. Яра, екінші yola. Гүлназ, мен де айтам қазір барыбір біраз ғана хислерге беріліп алсақ та бола, шираттағы жыршыбызның түбән тауышы, лирик ноталар белән үріліп, искиткіш музыкаль композиция барлыққа кетірі қазір. Хисләргә бирелә идем мин. Сәхнәдә Илдар Әхмәтов. Hayırlı kişiler, Tatar Radyosu'nun şunday motor doğan günü ölen cemaat. Hislerge biriler İdim mi Hıyalığa kumele İdim mi Urele uylarım Şitmezle Güllerge Urele İdim mi Urele uylarım Şitmezle Hüblerinin kanatılı hislerin Rahimsiz yazmışlar şiklegen Yürekinin sırların şişergen Nigedir koyulak jitmegen Yürekinin sırların şişergen Nigedir koyulak jitmegen Taşkınıday aynadı hislerim Davullar doladı üzerinde Şitmedi kıyulak şitmedi Şulasıl şeşekini zerge Şitmedi kıyulak şitmedi Şulasıl şeşekini zerge Şulasıl şeşekini zerge İzgitkиш, Tıynak, İldar Әхмәтов. Зор рахмат. Менә без бүген кич дәвамында Гөлназ популяр дибез, танылган дибез. Аны диюе генә җиңел, ә менә шушы статуска күтәрелер өчен никадәр хезмәт куярга кирәк. Гап-гади бер кыздан яки егеттән супер йолдыз ясау ул чыннан да авыр. Һәм әлбәттә инде моны продюсерлар гына белә. Юк, bu чынлап та катлаулы процесс һәм Айваз беләсеңме, бу катлаулы процессның исеме бар. Йолдыз табу, бала табу.
Шундай бір йылдыз тарихын сөйләп китик әле. 2005 елда Йылдызлар фабрикасында данлыклы продюсер Радик Артемьев бір қыз бала таба. Радикның бала табуы жеңіл генә, бернинди проблемаларсыз үтә. Қызға Иркә дип исем кушалар. Кыз ел үсәсен ай үсә, имиджларын, стильләрен үзгәртә, җырлар яздыра, һәм менә шулай итеп халыкка таныла. Һәм бүгенге көндә ул топка керүче җырчыларның берсе, Карлыгачны белмәүче кеше юк. Шуңа күрә рәхәтләнеп, кушылып, җырлап утырыгыз. Сәхнәдә Иркә! Suдағы баласана Иктер урман демейлер Сенің шымырдай көзлерін түн йоқысы бермейлер Я бызлы суға саласың Я отта яндырасың Я күпке алып ұшасың Я ташлап қалдырасың Біздің иніштің ярына Аяқ қырған қарлығаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сен болмағаш Біздің иніштің ярына Аяқ қырған қарлығаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сен болмағаш Я бызлы суға саласың Я отта яндырасың Я күпке алып ұшасың Я ташлап қалдырасың Ауылы башындағы тауының Итәгі толы жиләк Ішімде сен аппыз атта Үстіңде аппақ көлімек Біздің иніштің ярына Аяқ қырған қарлығаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сен болмағаш Біздің иніштің ярына Аяқ қырған қарлығаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сен болмағаш Hey! Біздің иніштің ярына Аяқ қырған қарлығаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сен болмағаш Біздің иніштің ярына Аяқ қырған қарлығаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сен болмағаш Қарлығаштағы бәрім юк Янымда сіз Татар радиосының якын дусты, хәтта Татар радиосында эшләү стажы булган җырчыбыз Иркә. Гөлнас миңа калса, җырның хит булып китүе, популяр булуы аның исеменнән дә тора. Менә син янымда булмагач,
Син жанымның яртысы. Әлеге сүзләрне ишеткәч, күңелгә үтеп кереп, теләсен инде таш йөрәкне дә жылата ала бит ул. Айваз, бу беләсеңме, бу күпкә гадиерәк атала, бу сүзләр магиясе. Так, Әйе. ничек? Бар әле шундый хәрефләр магиясе дигән төшенчәдә. Монысы ничек? Ну, менә мәсәлән, кара, Б хәрефе ул, име? Хыял символы. Байлык, баксы, банк, бриллиантлар, бладинкалар, бадын-бадын, һәм менә шунысы. Һәм шундай сүзләрне тагын мин сузып китә алыр идем. Ә менә Ә хәрефе ул, име? Кырыс чынбарлык. Бай буласы килә? Юк, бай булмый. Былай булса, шушыңа Хәрефе ошашлы күпләргә таныш ахрысы. шушыңа ошашлы магияны үзләштерсәм, мин дә сиңа менә дигән хит язып бирә алам, Гөлназ. Син беләсеңме, син язатыр, үзләштерәтер. Ә без инде язылганны һәм танылганны тыңлыйк. Син үлгәнче мине сагынырсың. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты искиткеч Идрис Газиев. Sen ölgençe mini sağınırsın. Göz aldığına gitmem ömürge. Benim suyu yaktı hatir bulur. Senden bilen yürür gel birge. Benim suyu yaktı hatir bulur. Senin bilen yürür gel birge. Ne bulsa da muhabbetimizge tap düşmedi geride kulmadan. Bizning suyuz, bizning yaratılan unutturlık kınan bulmadı. Sen ölgen şemine sağınırsın. Minut sayın mine gütersen. Minezeler gidip dingizlerge Sahralarga aşık gidersin. Minezeler gidip dingizlerge Sahralarga aşık gidersin. Ne bulsa da muhabbetimizge tap düşmedi geride bulmadı.
Татарстанның халык артисты, искиткеч көчле тавыш иясе Идрис Газиев. Рахмет. Идрис Газиев. Зур бәйрәмебез зур җырчылардан башка уза алмый. Татарстанның халык артисты, эстрадабызның йөзек кашы Зәйнәп Фәрхетдинованы каршы алыгыз.
Татар эстрадасының зауыклы, затлы, yüzük кашы сүз уңайынан минем яраткан җырчым, әнинең яраткан җырчысы Зәйнәп Фәрхетдинова. Шулайдыр, шанам. Менә малай баянсыз булмый бит барыбер. Рәхмәт дустым. Рәхмәт егетләр. Мең яшә татар радиосы татарларыбыз. Телебез, динебез яшәсен. Рәхмәт. Зәйнәп Фәрхетдинова. Һәм Барс медиа инструменталь ансамбль егетләре әлбәттә. Гөлнас, реклама бетте, син нәрсә карап уйланып утырасың? Айваз, мин Элвин Грей кебек аена 500 мең акча эшләү турында хыялланам. Булмас, ул аена шуның кадәр эшләүне? Юк, ул да бит хыяллана дим. Ләкин менә мондый темплар белән эшләвен дәвам итсә, ул меңнәр генә түгел, ә миллионлар эшләячәк. Чөнки ул стадионнар тутырып халык җыя, үзенең бөтен энергиясын халыкка тапшыра һәм үз эшен бик яратып һәм җиренә җиткереп эшли. Хәзер үзегез дә моны күрә һәм ишетә алырсыз. Татар радиосының бәйрәм сәхнәсендә Элвин Грей, Радик Юлиакшин! Aşmadı gammelge ant itib birişken vəğdələr yılama yarsıma sin üzün gayipli barsınma Kazan işi öbürüne demay. İyi. Yılama. Zur zur rahmet.
Nasip yolu yaxshi. Zo'raqman bilan Shenguldan bitta. Sizni nima ettirib qutlayman sizning bayramingiz bilan Tatar radiosi bilan shinlabda. Men shu xatim shodman sizning bilan birga bo'lganga, sizning bilan yaqin bo'lganga. Tatar radiosi tug'an kuni bilan. Radik, sening shod bo'luving, bizni qutlauing sheshingga chiqqan hatto. Tüslü shunday shart. Молодец. Zo'r rahmat. Uramda yomg'ir yog'adi. No, bunday flash bilan yomg'ir, конечно, o'tmaydi. Молодец. Radik yaxshi. Ayvaz, ana Tatar shirina obraz. Mana. Yo'q, menga ikkinchi tusli kerak bo'lar endi. Soylar biz. Bik ko'p bizning ijrochilar, bik ko'p Tatar estradasining chin ma'nosida yuzuq qoshlari bugun berida. Lekin odatda bunday zo'r bayramlarda dunyo ko'lam tanilgan yulduzlar da kela, qutlab o'zalar. Bugun bizni kim qutlayacaqsan? Gulnaz? Abba, balki Timothy, Madonna. Ayvaz, narsaga bizga shitil yulduzlari, ularning millionlagan gonorarlari. Bizning ijrochilarimiz da ularni bik rahatlantirib almashtira ola. Masalan, Gazmanovni Aydar G'alimov almashtira olar edimi bit? Narsa, ikisi de kichkina, ikisi de sikra. Shir. Tak. Ayi. Pugachovani Afina Asxamova alıştırır edi. Ular pariklarini ikisi de bir kibitdan avar mena qolsa. To'xtali, Stingni almashtirilik biror ijrochi bormi bizda? Ana ishlab endi bo'lmasin. Rishad Taxvatulin bilan Royaz Fasixovni qo'shamizda, mana senga Sting. Filus Qohirovni? Sen bik kimlarni so'ray boshlanding hozirmi? Durusini aytganda, yaxshi shoxda to'xtiq biz Ayvaz. Ularning birsinde, bir kimda almashtira olmay. Har kimning o'z o'rni, o'z tinglovchisi ham o'z jiri. So'ngdir shul so'ngdir. Sahnada Tataristonning ot qozongan artisti Filus Qohirov qarshi olamiz. Silinirib ketgan yaşlıklar o'tgan unutqansındır sen meni ko'pdan unutqansındır sındır şul sındır yazmışlar şuldur yalğışlar şuldur unutqansındır sındır şul sındır yazmışlar şuldur yalğışlar şuldur Sinindi meni uylamışsındır Ulda uylamaydı uylaysındır Uylamışsındır sındır şul sındır yazmışlar şuldur yalğışlar şuldur uylamışsındır sındır şul sındır yazmışlar şuldur yalğışlar şuldur yaratmışsındır yaratsan agar
Kilegeler idi Sinden bir haber Yaratmışsındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yaratmışsındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalgışlar şuldur Yazmışlar şuldur Yalgışlar Татарстанның ат казанган артисты Филюс Кахиров. Татар радиосы. Хәзер инде Гөлназ атказанлык буенча синең коллегаң Филюс Кахиров. Көчле тавыш иясе Филюс Кахиров. Филюс Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган егет. Шуңа күрә инде аның турында кемгә укыган, шул юл буенча киткән дип әйтеп була. Ә бит татар эстрадасында андыйлар аз. Безнең җырчыларыбыз арасында җырчыларыбыз эстраданы сайламаса, үз һөнәрләре буенча эшләсә, кемнәр генә булмас иде менә, кемнәр генә. Эльмира Сөләйманова. Кайчандыр җырлый башламаса, әлеге кызыбыз ул хәзер зур гына гипермаркетта сатучы кассир булып утырыр иде. Елмаеп каршы алыр иде, барлык килгән кунакларны, акчаларын алыр иде, санар иде һәм бик тырыш булса әле иң главный сатучы кассирда булыр иде миңа калса. Әлфин Әзгамова. Ул завод, ул КамАЗ заводында резинадан күпме көпчәк эшләп, ничәмә 100 машинаны совка бастыралар иде. Ә Илназ Минвалиев тәмле булочкалар пешералар иде. Әле эштән урлап өйгә дә кайтыр әле ул аны. Бәлки. Гүзәл Уразова куеп куйган стюардесса бит, чәчләрен көдрәләтеп, салон буенча усса, барлык пассажирларга сезгә тавык кирәкме, сезгә балык кирәкме дип тәкъдим итеп бирсә, яисә юк, шәфкать туташы, Айваз, стюардесса, шәфкать туташы бу синең индер фантазияләреңә охшап тора. Шуңа күрә без яхшы вакытта туктыйк һәм бәйрәм концертыбызны чын барлык белән дәвам итик. Сәхнәдә, дуслар, безнең яраткан җырчыбыз. Татарстанның ат казанган артисты Гүзәл Уразова. İzledi, üstüngimni izledi, ümmetim izmedi, uz yarımni izledi canım. İzledim, köpme yıllar izledim, gelirsin dip küttüm min, tabarımın dip bildim min canım. İzledim, varlığını bildim min, gelirsin dip küttüm min, tabarımın dip bildim min canım. Üstümden ben fitli diyemem, dinmesin bir gözlerim. Sözlerim, senin nazlı sözlerin billedi yürekmi, көңіл bilen tartılam sana. Gözlerin sözlerden de güçlürek, bek yağımlı gözlerin, bir ki yürek жылысın bana. İzledim, varlığını bildim min, gelirsin ip küttüm min, tabarımın dip bildim min
gelsin Tatar Radyosu'na. Bayram bilen dostlar. Üzüne kuzlar timesin. Güzel Urazova. Bana sizin için. Tatar Radyosu. Kuz timesin fıt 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 diyesigine kile. Хәзер дуслар, зал менә хәзер сызгыра, көчле итеп алкышлый башлаячак һәм әлбәттә фотога төшә башлаячак. Шуңа күрә камераларыгыз менә шулай иттереп аңа терәтеп әзерләп куйыгыз хәзер чыга. Аның исеме бер яңгырагач менә бу рәт бик каты алкышлый башлаган. Минемчә хатын-кызлар тике дип тә куйырлар, һәм гадәттә. Менә монысы инде синең фантазияларың генә. Мәйдә тыңларбыз. Сәхнәдә Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Yaşarga ekan, Yaşarga. Yaşarga. Eğer yürek yanmayken niga olandı yürek Bu yürekinin yanıvandan yanımağı hayırlere Yanlarga iken yanlarga azat kaşar İn ahırgı lezzet teşer İn sıngı azat kaşar Yanlarga iken yanlarga azat kaşar İn ahırgı lezzet teşer İn sıngı azat kaşar Elke giren başlağanday Pamlıqına yaşınavın Yaxşıraktır yaşnamavın Yaxşıraktır daşınavın Yaşınarga iken yaşınarga Yürekler köle bulganışır Mizgilge güne bulsalar Tünlerin tünü bulgaçır Yaşınarga iken yaşınarga Yürekler köle bulganışır Mizgilge güne bulsalar Tünlerin tünü bulgaçır Yaşarga ekan, Yaşarga. Yaşnarga ekan, Yaşnarga. Eğer yanıp yaşamazsan Yaşavun kimge haşer Abit yaşiler şundaylar Yaşiler şunsı haşer Yaşarga iken yaşarga Özünü jallamışa Bizge dilgan gönürler Tügel bit ellenişer Yaşarga iken yaşarga Özünü jallamışa Bizge dilgan gönürler Tügel bit ellenişer Eğer yürek yanmayken Niga olandı yürek O yürekinin yanıvandan Yanımağı hayırlere Yanlarga iken yanlarga azat kaşam İn ahırgı lezzet teşem İn sıngı azat kaşam Yaşarga iken yaşarga Özünü jallamışam Bizge dilgan ömürler Tügel bit ellenişem Bizge dilgan ömürler Tügel bit ellenişem Tügel bit ellenişem Yaşarga.
Рахмат тугандар. Бәйрәм белән сезнең барыгызны бик матур көн, матур бәйрәм 15 ел Татар радиосына бергә вакладык. Безне тамашачылардан аерым тамашачылар белән араларны ярак айтмады, якын айтып торды Татар радиосы. Шунысы өчен әлбәттә зур рәхмәт. Бәйрәм белән бик кагына әйтмим, олы яшьтәге абайлар, апалар, әти-әниләр безне бүген котлыйбыз. Шундый изге көн бүген, изге көнне җыелганбыз һәм рәхмәт әйтә алабыз. Ничектер үзебезнең теләкләребезне җиткерә алабыз. Олы яшьтәге коллегаларны да шулай котларга рөхсәт итегез. Миннән соң шулай ак костюмны тагын бер авыз ишәчәк. Мин инде аны котлап куйдым. Аңа бик шатланып бетмәде, аны бары мин котладым. Siz de katlarsınız. Kim eken aytmayım ansı indi alıp barışların işi. Әмин, достарым, тагын шуны айтасым килә. Рәхмәт инде зурладыгыз. Һәрберсе берәр җыр җырлады миңа. 2 җыр җырларга куштылар, чөнки теге шул хәтле яраклардан килеп, бер җыр өчен генә килмәсен дип әйткәннәрдер инде. Син минем җаным яртысын җырламыйча китсәң, шулай ук дөрес булмас. Егетләр, әйдәгез. Әйдәгез, хәерлегә. Әйе, бу җыр чынлап 15 ел içinde бик күп тапкырлар яңгырагандыр, киләчәктә дә яңгырар. Иң матур җырлар, иң матур эфирлар, иң матур юбилейлар, иң матур очрашулар, бәйрәмнәр алда көтеп торсын. Canımın yartısı Yaşısın yüragın türünde Nur sibip barası yoluma Balkısın küngelim kөгünde Min seni ömürüm boyuna Işıqlap barırmın jillerden Üzülse barası yolları Ururmun min köpür güllerden Min seni ömürüm boyuna Işıqlap barırmın jillerden Üzülse barası yolları Ururmun min köpür güllerden Biz ikəu ayrılmaz barqanlar Həsrətni güller biz ikiga Şit yaplar tozsansa yarağa Min seni ömürüm boyuna Işıqlap barırmın jillerden Üzülse barası yolları Ururmun min köpür güllerden Şatlık var, tırnışta kaygı var Balqıyaş bolup min balqırımın Kөгünni kapasa bulutlar Min seni ömürüm boyuna Işıqlap barırmın jillerden Üzülse barası yolları Ururmun min köpür güllerden Min seni ömürüm boyuna Işıqlap barırmın jillerden Üzülse barası yolları Ururmun min köpür güllerden Haydi yıklar Üzülse barası yolları Ururmun min köpür güllerden Ururmun min köpür güllerden Siz benim canımın yartısı. Siz bizning jonimizning yortisi. Tataristonning ham Boshqirdistonning xalq artisti ham mening yaratgan jurshim Aydar Halimov.
Айдар Галима. Йырак араларына якын итеп килгән безне кутлаганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Шуннан да шын бәйрәм төсмере, шын бәйрәм рухы. Бүген безне котларга дип күпме тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз килгән. Бүтән татар эстрадасы бирендә яраткан җырчылар биредә. Шынлап та, инде бүтін дигеш, бүтін татар эстрадасы дигеш, ул бүтін яктан да бүтін булырга тиеш. Әлеге бүтінлек салаватсыз була алмый. Татарстанның халық артисты Салават Фәтхетдина. Каршы алыгыз. Üstelde yalğız şınayak şeye sıvınıp bitken Yalğız şeyinin de demi yok eşmedim sinsiz irken Ömrüm şulay uzar mı gel sinigine kütüp Yalğızın üsteli yanında sıvıngan şeyler eşek Oynar şey salıp kuyamda Utıram seni kütüp Şeyin sıvına bitinde Baya yuğaladın gidip Ömrüm şulay uzarma Gül seni gine kütüp Yalğızın üsteli yanımda Sıvıngan şeyler eşek Barısı da var, nige şeyinin temi yok Yalğız bulganı kadirinde, iminin de yemi yok Ömrüm şulay uzarma, gilsine gine kütüp Yalğızın üsteli yanında, sıvıngan şeyler eşek Üsteli yanında sıvıngan şeyler eşit Yalğızın üsteli yanında sıvıngan şeyler eşit Gel seni yine kütüp Rahmet, beğen bilemem Söz sağlığınız barınızda Sağ olun. Rahmet sizler. Veren bilen. Salavat Fəthəddinov. Әлеге мезгилләрдә безне котларга килгән барлык җырчыларны бирегә чакырабыз. Сезнең алкышлар астына әлбәттә. Көчлерәк алкышлар. Бәйрәм белән. Иртән таңны синең белән башлый, кояш нурларына ияреп. Төнегә кадәр йөрәкләрне назлый, йолдызлардан сәлам җибәреп. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам
Яхшы кайф бездән башлана. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам татар иле, яхшы кайф бездән башлана. Сандугачтай моңлы көйін суза, дәртле җырлар таныш дулкында. Күңелләргә яшәү дәрте бирә, эссе көндә җилдә буранда. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам татар иле, Яхшы кайф бездән башлана. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, Сәлам татар иле, яхшы кайф бездән башлана. Таныш җырлар эфир киңлегендә, шат хәбәрләр, котлау сәламнәр. Сөю назларыңа сусаганны Татар радиосы иргәләр. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам татар иле, яхшы кайф бездән башлана. Татар радиосы синең белән, көндә бәйрәм, көндә тантана. Сәлам Казан, сәлам татар иле, яхшы кайф бездән башлана. яхшы кайф бездән башлана. Яхшы кайф бездән башлана. 15 ел без бергә, 15 ел бер дулкында, яхшы кайф дулкынында. Татар радиосы туган көне белән рәхмәт сезгә, кадерле тыңлаучыларыбыз. 15 ел Татар радиосы бердәнбер.